Иминлек сезгә, дуслар. Яратылыш китабының 16 бүлегендә Сарая үзе бала таба алмаганлыктан мәҗүси халыкларның йоласы буенча ире Ибрамга үзенең асравын биреп, шулай нәсел анасы булырга теләүе турында язылган. Балага узганын белгәннән соң Хаҗар үзенең хуҗабикәсен санламый башлады, дип укыйбыз. Без белмибез Хаҗарның үзен ничек тотуын. Бәлки ул Сараяга: "Син хуҗага бала да табып бирә алмыйсың, нинди хатын син? Менә мин аның яшь хатыны. Ул хәзер мине ярата", кебек сүзләр әйткәндер. Бәлки Хаҗар бер сүз дә әйтмәгәндер, ә Сарая кушканны тыңламый башлагандыр. Яисә Сараяга мыскыллы, тәкәббер караш ташлагандыр. Бәлки элеккечә ихтирам итеп сөйләшмәгәндер, хуҗабикәсе каршында йөгергәләп тормый башлагандыр. Кыскасы, асравы хуҗабикәне санламый башлаган. Ничек кенә булмасын, Хаҗарның үзен санламавын, кимсетеп каравын Сарая тойган. Сезгә карата башта кемдер яхшы карашта, ә соңыннан санламый башлаганы булдымы? Мәсәлән, еш кына үсә төшкәч балалар ата-аналарын санламый башлыйлар. Нәрсәдә күренә ул санламау? Ата-ана сүзен тыңламыйлар, үзләренчә гамәл кыла башлыйлар. Кушканны үтәмиләр, шелеп җавап бирәләр. "Сез инде артка калгансыз, нәрсә аңлыйсыз сез?" дип мыскыллап көләләр. Яисә ирегез элек сезне ихтирам итә, кызгана, ярдәм итә, сезне санлый иде. Ә хәзер игътибар да юк, элекке ихтирам да юк. Үтенечегезне я ишетмәмешкә салыша, я достала инде, дип кычкыра. Кая инде ул ярату дигән нәрсә? Гаепләү, кычкыру, канәгатьсезлек, караңгы чырай, булар инде гадәткә кергән. Я булмаса хатын ирен санламый, аны кимсетә торган сүзләр әйтә, теге дивана, ахмак кебек атамалар бирә, аңа буйсынмый, ихтирам итми. Җиңелме бу хәл? Әлбәттә җиңел түгел. Бу хаксызлыкмы? Әйе. Әлбәттә, асравын урынына утыртырга яки аны куып чыгарырга хуҗабикәнең хакы бар. Тормышта да, әгәр без эш урынында безнең өстән куелган хуҗага буйсынмасак, аны санламасак, ул безгә җавапны бирми калмас. Я премия безне кисәр, я артык эшләр йөкле башлар, я бөтенләй эш урыныбызны бушатырга кушар. Кем гаепле булыр моңа? Еш кына кешеләр үзләре гаепле булсалар да, барыбер икенче якны гаеплиләр. Килеп чыккан конфликттан соң, әлбәттә, хуҗамның миңа карашы үзгәрүендә үзем гаепле. Мин аңа тиешенчә буйсынмавым белән аның ачуын китердем, аны хөрмәт итмәдем, үземне тәкәббер тоттым дип әйтүчеләр бар микән ул? Ничек кенә булмасын, кемнеңдер сине соңга сукмавын тою беркемгә дә рәхәт түгел. Һәр кемнең үзен ихтирам иттерәсе килә, гәрчә без моңа лаек булмасак та. Ә менә ихтирам, хөрмәт күрсәтүгә һәр вакыт лаек бер зат бар. Чөнки һәр бәндә дөньяга килүе белән дә, тормышында кулланган һәммә нәрсә белән дә, һәр йөрәк тибеше, һәр сулышы белән дә аңа бурычлы. Моның шулай икәне турында күпләр бәхәсләшми. Ләкин кызганычка каршы, хәтта дин әһелләре дә аны телләре белән генә хөрмәт итәләр, ә тормышларында алар Аллаһыны санга да сукмыйлар. Иремия пәйгамбәр аша күкләр хуҗасы Раббы былай ди: "Халкымны юлдан яздыручы пәйгамбәрләргә каршы мин, сез тере Аллаһының, күкләр хуҗасы Раббының, үз Аллаһыгызның сүзләрен бозасыз. Раббы сүзен санга сукмаучыларны акыллы дип әйтеп буламысың? Раббының, үз Алласының сүзен тыңламаган, аның үгет нәсихәтләрен кабул итмәгән халык сез ул. Сезнең ата-бабаларыгыз мине ташлады, миннән йөз чөйреп, канунымны инкар итте. Сез исә ата-бабаларыгыздан да уздырып, начаррак гамәлләр кыласыз. Мине тыңламыйча, һәр кайсыгыз үзенең тискәре, явыз йөрәге кушканча яши." Санга сукмадылар. Нишләп Аллаһыны санга сукмыйк ди? Без аны хөрмәт итәбез, дини йолалар үтәргә, күбрәк саваплар җыярга тырышабыз, дип җавап бирерләр мөгаен бик күпләр.
Балаларның ата-аналарын соңга сукмаулары ничегрәк булуын сез беләсез. Кешеләрнең дә үзләрен бар иткән, тудырган, яшәү өчен һәммә нәрсәне биргән, кайгырткан, саклаган, яраткан Аллаһы атаны да соңга сукмаулары шуның кебек. Алар Раббыны тыңламый, аның әмерләренә буйсынмыйлар. Үзләрен Алладан да акыллыракка санап, явыз хайвани теләкләрен үтәүне генә кайгыртып, үз юлларыннан чабалар. Үзләренең гореф-гадәтләрен, дини йолаларын үтәүне Аллаһыга бик кирәк нәрсәләр дип уйлыйлар. Шуларны үтәргә кушканмысың кешеләргә Аллаһы? Әгәр сез чыннан да Аллаһыны сонга суксагыз һәм аңа яраклы эшләр эшләргә теләсәгез, мөгаен белергә теләр идегез аның кешеләрдән нәрсә таләп итүен. Моның өчен дин әһелләре безгә чыннан да дөрес юлны өйрәтәме соң дип үзегез тикшереп, изге язмаларны җентекләп өйрәнергә, гөнаһларыгыздан борылып, тәүбәгә лаеклы җимешләр китерергә теләр идегез. Гадел юлдан йөрүче кеше Раббысына хөрмәт күрсәтә, ә юлы бозык кеше аны соңга да сукмый диелгән изге язмада. Әйтегез, Гайса Мәсихкә карата сез нинди мөнәсәбәттә? Әгәр сез мин Гайсаны башка пәйгамбәрләрне ихтирам иткән кебек ихтирам итәм дисез икән, ул чакта сез аны соңга да сукмыйсыз. Чөнки аны башка пәйгамбәрләр белән бер рәттән кую ул. Аллаһы үзе күкләрдән җибәргән изге затны гөнаһлы кешеләр белән бер тигез санау, нәкъ аны кимсетү, соңга сукмау була да инде. Аның сүзләренә кулак салмау, аның сүзләренә ышанмау, Гайса изге тәнендә китергән корбанга битараф калу, яисә аның урынына Аллаһының күңеленә җирәнгеч булган хайван корбаннары китерүне дәвам итү Гайсаны соңга сугу буламы? Хәзер дә хайван корбаннары китереп, Аллаһыга ярыйбыз дип исәпләүчеләргә Иремия пәйгамбәр аша Аллаһы менә нәрсә ди. Киләсе афаттан корбан итләре коткарып калыр да, янә күңел ачып яшәрмен дип уйлыйсыңмы? Ә Малахи пәйгамбәр аша Аллаһы булай ди: бәйрәмнәрдә сез китергән корбаннарның тизәген битегезгә сылармын, һәм сезне шул кыяфәттә тирес өеменә чыгарып ыргытырлар. Кешеләрнең Аллаһы улын соңга сукмаячаклары, аны мыскыл итеп, җәзалап үтерәчәкләре хакында Ишагия пәйгамбәр бу вакыйгалар булганга кадәр 700 ел алдан әйткән. Изге язмада былай дип укыйбыз: кыен күргән, шир газап татаган ул адәм кешеләр нәфрәтенә дучар ителгән. Алар тарафыннан читкә тибәрелгән иде. Андый кешедән йөзне читкә борган кебек, аңа да нәфрәт белән карадылар. Безнең алда ул бер нигә дә тормый иде. Ул исә безнең җинаятларыбыз аркасында тәненә җәрәхәт алды. Гөнаһларыбыз аркасында кыйналды. Аның җәзалануы безгә иминлек, җәрәхәтләре сихәтлек китерде. Без барыбыз сарыклар сыман адашып йөрдек. Һәр кайсыбыз үз юлында булды. Ә Раббы барыбызның гөнаһларын аның өстенә өйде. Халкымның җинаятләре аркасында ул үлемгә хөкем ителде. Вакыт җиткәч, нәкъ пәйгамбәр алдан әйткәнчә, буларның барысы да тормышка аша. Гайса Мәсих кешеләрне Аллаһы белән татулаштыру өчен үз тәнендә Аллаһыга изге корбан китерә. Ул китергән изге корбанны кабул итү билгесе итеп, Аллаһы Гайсаны үледән терелтә. Тик Гайса китергән саф корбан гына Аллаһыга яраулы. Чөнки Гайса башка пәйгамбәрләр кебек гөнаһлы җир кешесе түгел. Ул бер кайчан да бер генә гөнаһ та кылмаган. Башка пәйгамбәрләр кебек ул үлеп, җир астында чиреп туфракка әйләнмәгән. Башка пәйгамбәрләр кебек үлеп бераз вакыт үткәч, аның даны юкка чыкмаган. Киресенчә, Аллаһы Гайсаны үледән терелтеп, данга күмеп, күкләргә,
үзе янына күтәргән. Һәм башка пәйгамбәрләр кебек, ул хәзер дә үле түгел, ә тереләрдән дә тере һәм Аллаһының уң ягында утыра. Аллаһы Гайса турында: "Ул минем сөекле улым, аны тыңлагыз" ди. Башка бер пәйгамбәрне дә, бер фәрештәне дә Аллаһы үзенең улы дип атамый һәм үледән терелтеп үзе янына утыртмаган. Гайсаны үледән терелтеп Аллаһы шулай ук үзе сайлаган, ләкин кешеләр санга сукмаган шушы зат аша озакламый галәмне гадел хөкем итәчәген дә исбат итте. Бик күпләр: "Без Гайсаны хөрмәт итәбез, кыямәт көнендә хөкем итү өчен аның җиргә киләчәге турында да беләбез" диләр. Ләкин бу буш сүзләр генә, чөнки шулай дип әйтсәләр дә, тормышларында алар Гайса әйткән сүзләргә каршы эш итәләр. Кая соң аңа хөрмәт, кая аны ярату, аның сүзләрен тотмагач? Шундый явыз һәм икейөзле дин әһелләрен кисәтеп, Аллаһы Дауд пәйгамбәр аша булай ди: "Раббыга курку ва хөрмәт, тетрәнү ва сөенеч белән хезмәт итегез. Угылына хөрмәт күрсәтегез, юкса аның ачуыннан юлыгызда һәлак булырсыз. Аның ачуы бик тиз дөрләп китәр." Дусларым, тизрәк борылыгыз үлемгә китерүче юлларыгыздан. Гайса мәрхәмәтле, үзенә ихлас ялваручыларны ул бүген дә коткара. Гөнаһларыгыз өчен елагыз, кайгырыгыз ди Раббы. Әгәр сез гөнаһларыгыз өчен үкенә дә, кайгыра да алмыйсыз икән, димәк сезнең бәгырегез таш кебек каты, рухыгыз үле. Аллаһыдан йомшак бәгыр, яңа йөрәк сорагыз. Раббы мәрхәмәтле, ул сезнең үле рухларыгызны терелтеп, Аллаһыны яратучы яңа йөрәк һәм иман бирергә тели. Сорагыз һәм сезгә бирелер. Амин.